Моңа şey yo'qolganlar da. To'xta, lekin men otam. Yo'q, sen otmazsın so'ng. Jack, menga yordaming kerak. Bu aniki tugil. Ул o'ldi. Uçquşda Fyun bo'lgan. Mana qaydan topdim? Men uni junglida topdim. Shunda olib bor. Eka, bu kim? Ул inakashim. Гафу ит. Гафу ит. Менә, аша. Барсы да яхшы йеми. Eko? Yaxşı Eko. Bar. Meni eshitdingmi? Bar. Uğurlaganыңа tövbe et. Йеми аш иде. Bu сылтау түгел. Sen günah kıldın Eko. Bu açlık işin түгел. Hazır bar. Xudayga tövbe et. Tövbe et. Qo'shandan beri u shunday. Bir-ikki kun. Eka, ishdasanmi? Аңа не bo'ldi? Аны аю мәгарәсеннән коткарганчымы яки аннан соңмы? Киттек, Локка кайтуыбызны белү кызык булыр. Үлмә дус. Яхшымы? Син монда нишлисең? Мин тәүбә итәргә килдем. Исәнме, Эка? Исәнме, Инакаш? Миңа бер нәрсәне илдән чыгарга кирәк. Эфюн диясең килә. Син безне руханилар итәрсең, һәм без Эфюнны үзебез алып китәчәкбез. Минем имзам сезне рухани итмичәк. Рухани була алмассың. Юк, туктагыз. Йеми! Йеми! Юк! Атакай. Сез тәртиптәме, Атакай? Эка, Эка, уян. Тәүбә итәргә вакыт. Хөкем вакыты, абый. Мин сине көтәм. Мине каян табарга беләсең? Төтен исен сизәсезме? Аны чыгар. Эка, ярдәм итегез. Әйдә, әйдә.